Хөрмәтле Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, хөрмәтле балтачлылар, Балтачыбыз кунаклары! Бүген һәркем өчен зур бәйрәм, олы тантана. Халкыбызның тиңдәшсез батырлыгы, сабырлыгы һәм искиткеч ихтыяр көче бихисап корбаннар бәрабәренә яуланган Бөек Җиңү көне. Район Советы, Башкарма комитеты һәм шәхсән үз исемемнән чын мәгънәсендә бөтен халык бәйрәме, Бөек Җиңүнең 76 еллыгы белән кайнар котлыйм. Һәркайсыгызга бәхет, нык сәламәтлек, озын гомер, иминлек телим. Бүген һәрбер райондашыбыз Ватаныбыз иреге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарьлеге һәм батырлыгына баш ия. Аяусыз һәм мәкерле дошманның һөҗүменә дучар булган халкыбызга бу сугышның никадәр бәла-каза, санап бетергесез югалтулар алып килүен сөйләп аңлату мөмкин түгел. Һәлак булган дистәләрчә миллион кеше, җимерелгән шәһәр һәм авыллар, ятимнәр белән тулган балалар йортлары, гарипләр тулы урамнар һәм вокзаллар, коллыкка алып кителгән һәм үлем лагерьларын узган меңнәрчә ватандашларыбыз. Илебезгә үз азатлыгы һәм бәйсезлеге өчен әнә шулкадәр корбаннар бирергә туры килде. Безнең аларны онытырга хакыбыз юк. Фәкать Татарстаннан гына да бу сугышка 700 меңнән артык кеше киткән. Алар арасында 11200 дән артыгы балтаччылар. Яуга киткән якташларыбызның яртысыннан күбрәге батырларча һәлак булып, чит җирләрдә күмелеп калган. Ә күпләрнең каберләре бүген дә билгесез. Туган җиргә исән-сау әйләнеп кайта алган ветераннарыбызның да нибары сигезе генә Бөек Җиңүнең 76 нчы иртәсен хәерле исәнлектә каршы алды. Балтач җире илгә батыр йөрәкле, көчле рухлы ир-егетләр, хатын-кызлар үстерде. Советлар Союзы геройлары Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рәхимов, Хәбибулла Ибраһимов, Гайфетдин Гыйльметдинов, Габдулла Гарифуллин безнең горурлыгыбыз. Районыбыздан 117 хатын-кыз фронтка китеп, ирләрчә кыюлык белән дошманга каршы сугышып, чын батырлык үрнәкләре күрсәттеләр. 7 меңгә якын райондашыбызның орден, медальләр белән бүләкләнүе тагын бер мәртәбә балтачлыларның фронттагы тәвәккәллеге, җиңүгә омтылышы, туган җиргә чиксез мәхәббәтләре турында сөйли. Сугыш чигенең авырлыгын үз җилкәләрендә күтәргән һәм башларыннан кичергән райондашларыбызга мең-мең рәхмәт. Тылда калганнарга да михнәтле тормышның һәр көне үзе бер батырлык булган. Авылда фронт өчен күз яше һәм ачы тир түгеп сугарылган икмәк үстерү, азык-төлек, шәһәрләрдә сугыш кораллары җитештерү, фронттагыларга җылы кием-салым хәстәрләү, болар барысы да фидакарь хатын-кызларыбыз, яшүсмерләребез, әби-бабаларыбыз җилкәсенә төшкән. Үзләре ачлы-туклы яшәп тә, тиңдәшсез хезмәт куйган тыл ветераннарына да һәйкәл куярлык. Хөрмәтле ветераннар, еллар узган саен коточкыч сугыш калдырган хатирәләрдән ераклаша барабыз. Инде сугыш турында сез сөйләгәннәрдән генә ишетеп белүче яңа буын үсеп җитте. Сезнең олы тормыш тәҗрибәгез, туган илебезгә һәм халкыбызга чиксез мәхәббәтегез, батырлыгыгыз үрнәгендә генә без әхлаклы яшь буын тәрбияли алачакбыз. Җиңү көнен якынайту, фашизмны тар-мар итү өчен гомерләрен дә кызганмыйча, армый, талмый көрәшкән сугышчыларыбызның батырлыгы, рухи ныклыгы алдында без баш иябез. Олы хөрмәт сезгә, сугыш һәм тыл ветераннары! Һәлак булганнарга мәңгелек дан! Сезне, барыбыз өчен дә изге һәм кадерле булган Бөек Җиңү көне белән ихлас күңелдән котлыйм. Илебезнең бәйсезлеге һәм азатлыгы өчен һәлак булган ватандашларыбыз истәлеген мәңгеләштерү хакына игелекле гамәлләр кылу юлында барыбызга да уңышлар һәм иминлек телим. Туган җиребез, башка беркайчан да сугыш афәтен күрмәсен. Хатыннар һәм әниләрнең, балаларның кайгы-хәсрәттән күңеле сызмасын. Ватаныбыз, геройлар васыять иткәнчә, хөрлектә һәм тынычлыкта яшәсен. Бөек Җиңү бәйрәме мөбарәк булсын, хөрмәтле райондашлар!